На странице 70 и 71 читаем рассказ «Супер Малай». Автор Лябиб Лерон. Ул супер малай. Ул теләсә әллә ниләр эшли, әллә нәрсәләр майтара ала. Теләсә кибеткә барып, ипи сөт алып кайта ала. Чишмәдән дигәнче су алып кайта ала. Теләсә утын кисә ала, елап яткан энесен юата ала. Әгәр теләсә буш вакытында, аның буш вакыты күп, китаплар укый ала, урындыкны төзәтә ала, идәнне себерә, юа ала. Тагын әллә нәрсәләр, әллә ниләр эшли ала, әгәр теләсә. Тут слова даны некоторые, читаем теләсә, если только захочет, майтара ала, эшли ала, то есть может сделать, дигәнче бик тиз, очень быстро. Переводим. Супер малай, супер мальчик. Он супер мальчик. Он, если захочет, может сделать все, что угодно. И сотворить все, что угодно. Если захочет, может пойти в магазин и купить хлеб и молоко. Может принести очень быстро из родника воду, если захочет. Может наколоть дрова. Может успокоить своего братишку, который плачет, если захочет. В свое свободное время, а у него свободного времени бывает очень много, может читать книги, может починить стул, может помыть полы или подметать полы. Еще много-много чего он может делать, если захочет.